Сәлем. Төркиядә апрель һәм май айларында булган ике җимеш белән таныштырам сезне. Берсе яшел слива дип атала, икенчесе Кытай сливасы, мушмула. Монсының төрек исеме Эрик. Идегезаннан башлыйбыз. Ул кечкенә вак өлгермәгән алмага охшаган. Тәме буенча бераз гына кивины, пешеп бетмәгән алманы хәтерләтә. Хәзер тешләп карыйм. Эрик дигәне бераз гына кыяр белән алма арасында консистенциясе дип әйтгәндә һәм менә шундый төше бар. Әшкелтем әйткәнемчә, төрекләр бик ярата торган җимеш. Эрикне С витаминына бай дип әйтәләр. Шуңа күрә аны ашау файдалы. Шулай ук мушмула да төрле витаминнарга бай һәм аны төрекләр бик яратып кулланалар. Компотлар, кайнатмалар ясыйлар. Мушмула Кытай сливасы өрек җимешенә охшаган. Ләкин менә тышчасы буенча ул аерылып тора. Иң беренче вакытта базарда күргәндә мин аны ниндидер бозыла башлаган җимеш дип уйлый идем һәм читләтеп уза идем. Эчендә менә шушындый 3 төше бар. Тәме буенча груша белән өрек арасында дип әйтергә мөмкин. Эрикнең дә, мушмуланың да базардагы бәясе 1 килограммга 150-200 сум тирәсе. Хәзер сезнең фикерләрне көтәм. Мушмуланымы, эрикнеме, кайсын беренче булып кабып карар идегез? Әгәр дә ашаганыгыз булса, кайсын күбрәк яратасыз? Һәм әлбәттә инде мин мушмула белән эрикне Россиядә алып була микән дип тикшереп карадым. Баксаң, эрикне бер кайда алып булмый, ләкин Кытай сайтларына кайтарырга мөмкин. Аннан да кипкән рәвешендә ул Кытай медицинасында бик популяр булып чыкты, чөнки ябыгырга булыша икән. Мушмула исә кыйбатка гына 4 дәнәсен ничек дип уйлыйсыз? 600 сумга алырга мөмкин. Бик каты ашап карыйсыз килсә инде, ни өчен юк дип әйткәндәй. Димәк, эрик белән мушмуланы Төркиядән кайтарсагыз яки үзегез килеп ашасагыз, туйганчы ашый алачаксыз һәм файдасын күрә алачаксыз дигән нәтиҗә килеп чыкты.